Татар малайы бәйгесіне біз башта біздің Ғалия Ақыш исеміндегі 84-ші лицейда бүтін ғаилә белән катнаштык бәйгедә. Монда үзебезне күрсәттек. Шул бәйгедән соң сайлап татар малайына бер малайны җибәрделәр. Ғаилә бәйрәме инде бу. Әйе. 10 малай идек. Шул 10 малайдан безне өчебезне сайладылар. Беренче, икенче һәм өченче урында. Birinci etapta biz gailemiz bile özümüzü күрсәттек инде. İkinci бәйгедә biz викторина үткәрдек. Викторинада Әлфия Авзалова турында, Роберт Миңнуллин турында һәм татар халык киемнәре, ашамлыклары һәм шундый сорауларны бирделәр инде безгә. Biz özümüзнең сәләтләребезне дә күрсәттек. Мин Курайда уйнадым. Шулай ук сыйныфташларым белән биедек һәм җырладык. Birinci класстан ук футболга йөридем. Ondan менә бераз туктатып тордым. Бу вакыт җитми торган иде. Хәзер яңадан йөри башлыйм инде Алла берсә. Һәм бассейнга йөрим. Бассейн бик ошый. Татар теле һәм татар әдәбияты ошый. Һәм математика дәресе бик ошый. Мин татармын. Болындагы чәчәкләрнең бер төремен. Боз, карлар явып торсын. Мин теремен. Рухым ныклы, җаным исән. Мин көчлемен. Бәрсәләр дә, суксалар да бирешмәмен. Милләт өчен, халкым өчен көрәшермен. Үз телемдә матур итеп сөйләшермен. Күркәм сүзләр генә сайлап сөйләшермен. Телем диеп, динем диеп, жан атармын. Горурланып әйтеп йөрим, мин татармын. Биш кешебез гаиләдә. Әтием, әнием һәм минем ике бәләкәй энем. Олырагы Әхмәт, аңа 9 яшь. Кечерәге Сәйит, аңа 2 яшь. Сәйит безне бик каршы алый, домофон шалтырагачта абыем, абыем дип йөгерә. Ашырга. Булай бик тату. Каникул башлангач та нигә барабыз лагерьга? Мөселман лагерена. Без Шаллы буенча үтәбез. Нижнекамск буенча үтәбез һәм Алабуга яныннан лодочкаларда үтәбез. Энем белән анда барабыз. Аннан соң җәй уртасындарак без бер ай авылда торабыз. Һәм шуннан соң без Кавказга, Дагестанга җыенабыз. Бик көтеп алам ул сәяхәтне.